Значит, сейме щеклы юл битиндейме. Мин барам уртада, менем кырда, получается, он якта булам инде. Икенче машина. Эсгене ул машина минен алдарак бара инде, и мин барам экранга үз жайыма барам бит инде. Светофор бит инде яшел, пешеходлар кырда көтүп туралар бит индейме. Ну, пешеходный юл, светофор яшел машинага. Мин барам. Эсгене теге машина миннен алда шушы яшел машинага яшел янган килеш, пешеходка кызыл була торган килеш, бер малай самокат белән килеп чыкмасынмы? Пипец, мин сразу резко тормозила, ну ладно, миңа әле. Ярый мин әкрен генә барам. Ярый әле мин гел әкрен генә йөрим. 60-70 андаймы. Мин чапмыйм. Те машина алданрак. Ул машина тоже резко тукталды, мискинки, ул нишләгәндер, белмим. Бу очракта водительничек просто повезло. Кырындагы кешеләр дә туктады дип әйтә алмагандыр инде име. Резко очты да чыкты. Аннан соң теге машина туктады, мин туктадым, теге машина сигнал итә, теге малайга име. Бу байтып кулын селтә дә көлеп тора. Ой Алла, хәзерге балаларны дөрес инде белеп булмый. Без бит инде элек ияләнгән әнинең кулына тотынып, әтинең кулына тотынып чыгасы, як-якны карап. Үзебездә балалар үсә. Аларында теге бөтен нәрсәне белә дип әйтеп булмыймы, но мин вот радальга гел өйрәтәм инде, кызылда чыгасы түгел, яшелдә чыгасы, туктыйсы, башта карыйсы, машина килмиме, юкмы, даже беләсезме, пешеходтан чыкканда да, пешеход, ну, светофорсыз булганда да мин гел туктап,